сәскәләр, һезгә изге теләктәр. Ошо язгы байрамда кабул иттегез бүләктәр. Ысын күңелдән котлайым ир-егеттәр исеменән. Без яраткан хатын-кызларны 8 март менән. Ысын күңелдән котлайым ир-егеттәр исеменән. Без яраткан хатын-кызларны 8 март менән. Бәхет, һаулык, матурлык, озын гомер һәм шатлык. Һезгә юлдаш булһындар, хөрмәтле хатын-кызлар. Ысын күңелдән котлайым ир-егеттәр исеменән. Без яраткан хатын-кызларны 8 март менән. Ысын күңелдән котлайым ир-егеттәр исеменән. Без яраткан хатын-кызларны 8 март менән. Ысын күңелдән котлайым ир-егеттәр исеменән. Без яраткан хатын-кызларны 8 март менән. Ысын күңелдән котлайым ир-егеттәр исеменән. Без яраткан хатын